Карл Маркс урамындағы 11-ші йорт ул мәдәни мирас объекты, илмә тақтасы да бар. Хәзерге вакытта бинаның тәрәзәләре урам яктан да, ишек алдыннан да капланган. Әмма беренче катта аларны йолкып караганнары күренә инде. Гәрчә бу йортны әле берничә көн элек кенә шулай томалаган булсалар да, Чистайдагы шундый тарихи биналарны вандаллардан һәм үз хуҗаларыннан саклау турында шәһәр башкарма комитетында сөйләштеләр. Биредә мәдәни мирас объектларын саклау буенча Республика комитеты каршындагы фәнни-методик совет утырышы узды. Хәзер Чистайда 236 тарихи йорт бар. Инвентарлаштыру уздырганнан соң тарихи җирлекнең чикләре тагын да киңәя. Мы провели вместе с исполкомом. Башкарма комитет белән берлектә барлык объектларны исәпкә алдык. Һәр бинаны тикшереп, карап, җәяү йөреп чыктык. Внимание есть по каждому объекту. Утырышта билгеләп үтүләренчә, йорт хуҗалары үз җаваплылыгын тоярга тиеш. Әйтик, 2019 елда Федин йортының яңа хуҗасы аны сүтеп ата да урынына яңаны сала. Ул бинаның мәдәни мирас объекты икәнен белмәдем ди. Әмма бу аны җаваплылыктан азат итми. Хәзер әлеге объектның язмышын район хакимияте контрольдә тота. Аның киләчәген суд хәл итәчәк. И у нас есть сейчас актуальная охранная безопасность. Безнең кулда хәзер әлеге йортны саклау буенча бурыч куя торган документ. Аның буенча хуҗасы бинаның тышкы ягын булса да элеккеге тарихи корылмага ошатып төзергә тиеш һәм истәлек тактасы куярга кирәк. Восстановление в плане мемориальных досок она уже произвела. Ул истәлек такталарын ясады инде, әмма йортның конструкциясын үзгәртү мәсьәләсендә анысын хәзер суд хәл итә. Әле эше бара. Башка тарихи йортлар буенча да шундый катгый караш кирәк диләр. Биналарны беренче чиратта вандаллардан сакларга туры килә. Чөнки алар такталап ташый. Объектларны саклау эшенә фән эшлеклеләре һәм Чистайның танылган кешеләре кушылырга әзер. Мы готовы, что нужно содействовать. Без булышырга ярдәм итәргә әзер, барсын да ташып бетерәләр бит. Кирпечен дә, тимерен дә. Ләйлә Ринатовна Эчке эшләр министрлыгына шулай күрсәтмә бирегез әле. Тимер җыючылар торак йорттан кайырып алган икәне күренеп торган ломны кабул итмәсеннәр. Түбәләреннән хәтле ташлар, түбәсез йорт тиз юкка чыга. Без крыши дом он погибает мгновенно. В данном случае, чисто полю, абсолютно соглашусь. Контроль ослаблен. Шуннан да монда контроль кимеген. Менә безнең план бар. Кайсы объект кайда урнашкан, кайсының инвесторы кем, кайсы кемгә карый, кайсын реставрацияләргә кирәк, моны халыкка күрсәтегез, сөйләгез, бергә һәм аңлатып эшләргә кирәк. Где какой объект, где инвестор. 2018 елда Чистай БРИКС илләре үсеше яңа банкының грантын уткан булган. 16 бинага реставрация ясау өчен 3 миллиард сум акча бүлеп бирелә. Әлеге биналарның күбесен музей буларак файдаланырга җыйналар. Хәзерге вакытта белгечләр проектларын әзерләү белән мәшгуль. К сентябрю месяца мы должны завершить все. Сентябрь айына без килешүдә күрсәтелгән эшне башкарга тиеш, ягъни проект документларын, техник тендер кәгазьләрен шул вакытка кадәр әзерләргә кирәк. Монда очрашулар дәвам итәчәк. Биналарны торгызу мәсьәләсен генә түгел, аларны киләчәктә ничек файдаланырга икәнне дә Чистай халкы белән бергәләп фикер алышырга җыйналар. Не столько важно вот в данной ситуации обсуждать только. Бу очракта биналарны торгызу турында гына түгел, аларның киләчәге ни өчен файдаланылачагы турында да сөйләшергә кирәк. Наполнение, насыщение. Килеп чыккан һәр сорауны хәл итеп була ди галимнәр. Чистайда мәдәни мирас һәйкәлләрен күптәннән сакларга тырышалар. Хәзер исә аның чалымнары күренә башлады. Чистайдан Гөлнас Сайфетдинова, Рания Абдрахманова, Дмитрий Аринин, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.